20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабардары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Хазір енді болашақ темалар хақында. Келешек ойындарында бүгін ауту спортында жеңішіні ашықтылар. Башта компьютерда, онасын спорт залында төз болуыны испатларға керек. Мында командный игры вид спорта жеңішін сеңауылара керек. Біршен өзің үшін, екіншіден команды үшін. Теннис академиясында ұзған мауықтырғыш ярышларына Илдар Сафиулында көріп қайтты. Қазанда бірінші фиджитал үзәк ашылды. Бұл үзәк студентлар үшін де, яшьлер үшін де, балалар үшін де, һәм инде үлкендер үшін де болашақ. Замана спортшыларын нишек әзірлейлер? Рузаль Шарипов көріп қайтты. Татарстандағы түп дәуахананың бұрышлары һәм қазанышлары. Бауыр трансплантациясы операциясы эшләнде 15% трансплантация бүйер үткәрдек. Республика клиник хастаханасының эш нәтиҗәләре турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Бүген Лайыш районы халқы үз геройларына зур рәхмәтләрен әйтте. Рәхмәт яусын һәрбер кешегә, кем булышты, кем төзеде. Гади тормышка аяк басканда зур йөрәкле кешеләрнең ярдәме турында. Алия Хәйретдинова. Иртәгә Казанда дөнья күләм мөһим вакыйга киләчәк уеннары халыгара турнирының рәсми ачылыш тантанасы узачак. Виртуаль һәм гадәти спорт төрләрен берләштерүче ярышка 107 илдән 2000-гә якын кеше килде. Рәсми тантана иртәгә генә булса да, уеннар инде 2 көн бара. Бүген катнашучылар ату спорты буенча Warface һәм Лазертак төрләрендә ярышты. Аның үзенчәлеге шунда, әлеге яңа төр Россиядә уйлап табылганга безнең ил спортчылары гына ярыша. Казанга 8 команда килгән, алар башта компьютер уенында көч сынаша, аннан сон кулларына уйын винтовкасы алып майданға шығалар. Түс атушылар уйынын Илдар Сафиулында көріп қайтты. Теннис академиясына кіруші һәр кішіні компьютер ойындарындағы геройлар қоршала. Оларның шеш башлары да киім салымыда өзіншелікле. Кулларында уйын мылтықлары. Бұл көрініш келешек ойындарында бүгін башланып кеткен ату спортына ишарәли. Томашашыларының көңілін көру үшін Мәскеуден келдік. Біздің білен фотоға түшелер. Мұнда ұйыштыру дәрежесі ис кеткіш. Қазанда зур спорт бейрәме. Бізді оңа мен шулай еміз тибіз. Бірінші қорашқа өзіңні кинотеатрда айтып хис етесің. Зур экранда кішілер шабып ері шынлықта бұл фиджитал ұйынның бір өліші. Спортшылар компьютер янына отырып, кадрдағы геройлар білен идірейті һәм команды сәбіні ачко топлай. Бишер кішіден тұрған екі команды ярыша төп мақсат күндәшлерінің хүжімінден соқлану. Тамашашылар кірсік те қоқмай күзәте. Илюзә Жәләлова өзі де спортшы, күреш білен шұғылләне. Сен өзің башың білен оларға тиеш, жеңірға тиеш, нешек сенға тесу істерге. Шынки, но мында командный игры вид спорта жеңішін сенға ойлара керек. Біріншіден өзің үшін, екіншіден команда үшін. Хорошо, хорошо, сейчас проход, беда с башкой. Компьютер янында отырғанда жеңу яулау бір хәл өзіңнің күшлі болуыңы тағын бір қат испатларға керек. Міне әлігі майданда шын спорт ярышлары өте. Бұл теннис академиясындағы төп майдан ол яқынша футбол қырқадар. Спортшыларға мауықтырғыш болсын шын мұнда дистәлген қоршылықлар қойғанлар. Олар шуларға ұшықланып өзлерінің күндешлеріне яқыная һәм хүжім етелер. Қысқасы спортшылар міне шы майданда өзлерінің төс һәм сизгер болуын испатлай. Башларында каска, үсте махсус кием, камера яқтыртқышлар біркетілген, қолда ойыншық винтовка. Спорт залы нәк компьютер ойындағы кебек, тик мұнда спортшы өзі ярша. Борис Казимирский киберспорт білен 10 ел шығылдені. Виртуаль ярышта аның қушаматы Тесла. Команданың капитаны дәлі. Бүгін келешек ойындарында бірінші жеңуге олар ерішті. Здесь очень тяжело. Біздің командадағы ойыншылар түрлі шәһәрлерден тупланған. Біз Санкт-Петербургка жиылып спортшылар білен тоныштық һәм тәжірибе тупладық. Күні бүлер уақытында қиын болды, аяқлары ауыртты. 4-әр сағат ерірге тиеш едік. Нәтижесі бар. Тамашашылар ойынны көрші залда зор экранда қарай. Қызлар компьютер ойынына бетараф болса да, спортшы егетлердің шеберлігіне мүкіббен. Шынки, матур егетлер, матур. Әйбәт ойнайлар. Әлбәттә бик қызық. Біз мұндай ойындарда бір қашанда болғаны біз жоқ. Біз бірінші тапқыр мұндай жерде һәм... Біз бик ұшай, бик қызық. Мен өзім ойындар яратмайм, компьютер ойындар яратмайм, ләкин миңа бүгінгі кеше бик ұшай. Келешек ойындарындағы әлігіттер ярышта бүгін түркі метабында көз сынаштылар. Жеңушілер 24 февральда белгілі болырға тиеш. Илдар Сафиуллин, Ғадел Меңдубаев, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін теннис академиясына 30 спорттан қорарға юзлеген томошашы жиылған еді. Келешек ойындарын күзетірге қойлардан келгеннер, нинди ойлар білен өздерінен сұраштық. Бүгінгі кеше мені бік ұшай, мені лазертакына шындай қазақсының қарап отырам. Бүгінгі кеше шындай атмосферасы да мотор, келгеш мұнда әлі-әрі бардым деп отырам енді. Бік рахат. Екі команда бік әзірленгендер, һәм олар үшін бік шатланам. Менде ұшыл ойында ойын. Әлбәтті ашы. Шыннан да ғырырлық, што бұл біздің объектта ұза, Қазан шәкірінде ұза. Бүгінгі сәкінні айырым сезілі қонақларының көпілігі, менде олар көбейе. Яшләр бик күп, килгән кунакларны без каршы алабыз, алар белән сөйләшәбез. Семьёй приехали. Без гаиләбез белән Карагандадан килдек. Кичә хоккей карадык, бүген менә биредә футболга һәм башка төрләргә барачакбыз. Искиткеч матур ярышлар балаларга бигрәк тә кызык. Қозан шушындай кибер ярышларны уздырып кына калмай, спортчыларны үзебездә укытачаклар да бүген башкалада беренче фиджитал үзәк ачылды. Ул Идел буе спорт академиясе карамагында эшләячәк. Хәзер киберспорт хәрәкәте бөтен дөньяда популярлаша, ул безнең якын киләчәгебез, ди белгечләр. Россия төбәкләрендә фиджитал федерацияләре дә ачыла. 63 илдә бу хәрәкәтнең вәкиллекләре дә эшли. Бүген фиджитал үзәкне ачарга Қозанга Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко белән спорт министры Олег Матыцын килде. Шарипов дәвам итә. Киләчәк уеннары ачылышына бер көн калып бара һәм күрүебезчә кайбер мәйданчыкларда ярышлар инде башланса, икенчеләрендә соңгы әзерлек эшләре бара. Хәзер без башкаланың Акбарс көрәш сарайында һәм күрүебезчә мондагы сәхнә фиджитал уеннарының бар үзенчәлеген чагылдыра. Аның бер башында виртуаль уеннар өчен компьютерлар урнашса, ә инде икенче ягында шын барлыктагы көрәш өчен махсус арена ясап куйганнар. Объектның әзерлеген бүген Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко белән спорт министры Олег Матыцын тикшереп чыктым. Ярышу урыны, махсус эффектлар, утлы һәм җырлы тамаша беренче ярышка барсы да әзер. Көрәш сарае аларны инде иртәгә кабул итәчәк. Ә менә бу яңа фиджитал үзәк биредә замана спортчыларын әзерлиләр. Алар үз күнекмәләрендә шушы компьютер симуляторларда ныгыта. Бу илдә өченче шундый объект. Добрый путь. Поехали. Қозандағы бірінші фиджитал үзәкіне федераль қунақлар джойстикка басып қуланылышқа тапшырдым. Бұл бина Татарстан спорт тарихы китабының яңа бетін ашам. Аны келешегі ойынлары үшін федераль бюджет қисабына мақсус түзігеннер. Қазір берді 80 кіші шығылдана. Движение фиджитал уже вовсю шагает по планете. Фиджитал спорт хәрәкәте бүтән планета буенча таналуын дәвам итә. Илнең барлык төбәкләрендә диярлек фиджитал спорт федерацияләре оешты. Дөньяның 63 илендә уеннарның вәкиллекләре бар һәм бу үсеш шаукымы дәвам итәчәк. То есть это движение уже не остановить. Здесь у нас находится 20 компьютеров. Здесь... Үзәк универсиада ауылы янында урнашкан 3 өлештән тора. Компьютер залыннан тыш фиджитал футбол өстәмә өчен барлык бүлмәләре бар. Якында гына шын футбол, баскетбол, воркаут мәйданнарында шөгыльләнеп була. Яшьләр өчен дә, балалар өчен дә, һәм инде өлкәннәр өчен дә булачак, чөнки алар арасында да бу төрләр белән шөгыльләнә торган кешеләр хәер күбәя башлады. Шуңа күрә без инде менә бу көндәлек эшне һәм инде төрле бәйге ярышларны төрле яш вәкилләренә оештырабыз дип ышанабыз гына түгел, без инде аның өчен план корабыз хәзер. Мұңаршы фиджитал үзәкләр Кемерово белән Севастопольдә генә булган, Қозандағысы югары уку йорты карамагындагы беренче объект. Якын арада Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм университетында фиджитал спорт кафедрасы ачырга ниятлиләр. Мы говорим о формировании методической, научной базы, образовательной базы, организационной. Қозандағы үзәктә студентларның шөгыльләнә алуы сөендерә, сезнең тәҗрибәне илнең башка уку йортларына тәкъдим итәргә уйлыйбыз. Чөнки бирдә спортның аерым бер юнәлеше дә популярлаша. Бар яктан үсеш алган спортчылар да тәрбияләнә. Формирование такой типовой площадки, которая бы позволяла и исследовать это направление, и помогать формировать гармонично развитую личность. Хотим такие центры, типовые центры реализовывать не только в Казани. Без мондай үзәкләрне республика районнарында да ачарга телибез, фиджитал яшьләрне күбрәк җәлеп итәргә тиеш. Без мондай ярышларга кызыксынуның зур булуын, киләчәк уеннарына килүчеләргә карап таңлыйбыз. Мәсәлән, кичә хоккей аренасы тамашачылар белән тулы иде. Интернеттәге трансляцияны чит илләрдә караучылар бихисап. Хәзер илдә фиджитал спортны җәелдерү өчен ныклы мәгариф һәм фәнни база булдырырга җыйналар. Моның өчен Россиядә фиджитал үзәкләрнең санын 50-гә җиткерергә ниятлиләр. Быел 20-се ачылырга тиеш. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зыяддинов, Яңгысыр каналы.
Татарстанға шетел жетекшілері келе башлады. Бүгін Сербия Республикасы Босния Герцеговина башлығы Милорад Додикті қоршы алдылар. Шулай Қырғызстан Республикасы президенті Садыр Жапаров келді. Қозан қалалығы аэропортында оны Рустам Миннеханов шәхсен қоршы алды. Қырғызстан президенті келешек ойындары оқиғаларында қатысушылар шулай республиканың иқтисады һәм сәнәғәт қуаты белән танышу үшін бірнеше предприятиеге баруға жина. Шәһәргә меңләгән кунак килүгә карамастан башкала хакимияте юлларда бөкү һәм җәяүлеләргә уңайсызлыклар булдырмаска тырыша. Шуңа күрә транспорт хәрәкәтенә үзгәреш кертелми диярлек. Җәмәгать транспорты расписаниесе дә шул килеш калганы, бары тик ярышлар уза торган төп 3 комплекс янында гына транспорт хәрәкәте вакытлыча чикләнә. Татнефть-арена, Казан циркы һәм Бәшир Рәмиев исемендәге IT-парк. Җинтек дәбрәк Шулпан Касымова җиткерер. Бу көннәрде барасы җиргә алдан әзерләнеп картаны карап чыгырга киңәш итәм, чөнки башкалада узучы халыкара уеннар вакытында кайбер урамнардан транспорт хәрәкәте шикләнә. Менә без хәзер Сибгат Хәким урамында торабыз. Абдулла Бишурин урамыннан Чистай урамына кадәрге өлеше ябык булачак. Менә аны кырылмалар белән уратып алганнар, чөнки Татнефть арена турнир узачак мәйданнарның берсе. Киләчәк уеннары Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта да уздырыла. Шуңа күрә аның каршындагы машина кую урыннары ябык булачак. Шулай ук Хади Такташ, Спартак һәм Марсель Сәлимҗанов урамнарында чикләүләр кертелә. Бу көннәрдә юхиди хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчә. Инспекторлар машина йөртүчеләрнең кагыйдәләренә үтәвен, халыкара турнир кунаклары утырган транспортка юл бирүләрен сорый. Циркта роботлар кереш уеннары үтәчәк, шуңа күрә биредә дә транспорт хәрәкәте шикләнә. Кремль яр буе һәм Кремль күпереннән алып, Казанның 1000 еллык кашында урнашкан машина кую урыннарына кадәр. Универсиада проспекты буйлап хәрәкәт иткәндә Даурия урамыннан Назарбаевка кадәр туктарга ярамый, эвакуатор эшле дигән яңа юл билгеләре урнаштырылган. Ул юлларда иминлекне саклау һәм хәрәкәт итүне тоткарламауны күздә тотып, Вахитов һәм Идел буе районнары хакимияте карары нигезендә куелган. Барлык чикләүләр турында тулырак мәгълүматны Казан мэриясе сайтыннан белеп була. Казан экспога илтүче елда да транспорт хәрәкәте күп булачак. Уеннарның күбесе шунда үткәрелә. Оештыручылар киләчәк уеннарын карарга барырга теләүчеләргә поезд яисә электричкаларга күчеп утырырга киңәш итә. Чөнки бу көннәрдә аларның саны арттырыла, өстәмә вагоннар тагыла. Шулпан Касымова, Ләйсән Сәйитова, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Республика клиник хастаханәсендә узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. 2023 елда РКБ Сырхау ханәсе табибларына мөрәҗәгать итүчеләр 11% артып 200 меңгә җиткән. Хирургия бүлегендә 17 мең ярым операция ясалган, 10%-ка күбрәк. Бөер бавыр күчереп утырту буенча да рекорд куелган. Төрле районнардагы үлем очракларын анализлаганнар 3 районда хезмәт яшендәге кешеләрнең алкоголь эчү аркасында вафат булуы ачыклана. Ковидтан соң йөрәк кан тамырлары авырлары кисәк арткан. Республика клиник хастаханәсенең ел йомыкларына багышланган утырышыннан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Если же тромб большой, как здесь, и достаточно плотный, он подсасывается и вместе с катетером удаляется. Инфаркт, инсультарга китерүче йөрәк кан тамырлары авыруларын дәвалау аппаратын хәзер Казанда ясыйлар. Аның ярдәмендә җыелган каннан хасил булган тромбны ансат кына суыртып алалар. РКБ табиблары моңарчы чит ил аппараты белән эшләгән, хәзер үзебезнекен кулланып дәвалаячаклар. В течение этого года мы должны уже выйти на клинические испытания. Мунысы да безнең табиблар эшләнмәсе. Бу пластиналар күкрәк читлегендәге төрле проблемалар җәрәхәт булганда сөякләрне дөрес ялгарга ярдәм итә. Безнең операциядә бит нәрсә лашкыр язылып бара. Инвалидизация дигән нәрсә ул чирдән бетә. Юк. Медицинадагы яңа технологияләрнең республика клиник хастаханәсендә кулланылуын бүген сәламәтлек саклау министрына күрсәттеләр. Ул РКБның ел йомгакларына багышланган утырышында катнаша. Залда 2023 ел нәтиҗәләре турында сөйләделәр. Авыруларны кабул итү арткан, операцияләрне күбрәк ясаганнар, бөер бавыр күчереп утырту буенча рекорд куйганнар. 72 бавыр трансплантациясы операциясы эшләнде, 115 трансплантация бөер үткәрдек. Бу күрсәткечләр Российская Федерация да иң югары региональ үзәкләр арасында иң югары. Җитлек мичә туган балаларның гомерен саклап калу табибларның төп бурычы. Узган ел төрле авырулы 55 сабыйны үлемнән коткарып калганнар. Яңа туган балалар арасында үлем очракларын булдырмау мөһим ди министр. То, что мы ППФО третье по младенческой смертности
Это не крест вообще. Татарстан яңа туған балаларының үлем шырақлары бойынша 3-ші орында. Бұл бізді биземей. Әлгі мәселеде РКБ-ға жауаптылық зор. Шынки райондардағы түрлі қуатлаулы хәлләр уақытында пациентларыны мұнда алып келелер. Олар үшін ең мұхимы кетіріп жеткіру. Ә біздің үшін ғымырны соқлап қолу. Успеет, извините за такое, помереть или не успеет помереть, повезет. Вот так же это происходит? Ну так. Вы, все мы прекрасно знаем, как это происходит. Районнарда еш кына ауыр хәлләге пациентларны соңғы үміт итеп РКБ-ға алып киләләр. Санитар авиация чаралары актив эшли. 2023 елда инсульт кишерүчеләр артқан. Моңа ковид сәбәпче диләр. Узган терапевтларга мөрәҗәгать итүчеләр 15 мең кешегә күбәйә. Гематология, ревматология, пульмонология бүлекләренә мөрәҗәгать итүчеләр кисәк арта. Ә районнарда үпкә авырулары буенча белгечләр җитми. Алар бөтен Татарстанга 25 кенә. Абсолютно ничтожно мало, и хотелось бы, наверное, какого-то решения этого вопроса. Ему надо выходить из ситуации. Республикада махсус белгечлек табибларына да кытлык күзәтелә. Шуңа күрә дә диспансерлаштыру уздырырга районнарга РКБ табиблары бара. Мобиль сырхауханалар узган ел 11 райондагы 44 торак пунктта булган. 10500 ауруны кабул иткәннәр. Бүгенге утырышта тагын бер проблема – хезмәт яшендәге кешеләрнең алкогольдән үлү очракларын әйттеләр. Андыйлар Чистай, Яңа Шишмә, Спас районнарында аеруча күп. Фәрүзем Әҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Мәскәү махсус хәрби операциядә катнашкан батырлық орденына ие булган Ғәдел Уркунбаевка үй салып биргәннәр Лойыш районы Яңа Сакуру бистәсендә урнашкан йортны эшмәкәрләр төзе. Әле күптән түгел 22 яшын тутырган егет өчен бу эшен мәгънәсендә туган көненә бүләк булды. Махсус хәрби операциядә катнашкан тагын бер ирод 41 яшьлек Дмитрий Ивановка җир кишәрлеге бүләк иттеләр. Ике бала әтисе узган җәй яраланып аяксыз калган. Хәзер ике хәрби дә илнең төрле госпитальләрендә тернәктәнү курслары уза. Кабат гади тормышка яраклашучы батырлар һәм аларга ярдәм итүче олы йөрәкле шәхесләр турында Алия Хәйретдинова. Үз үйіңді үз күйің дегендей Ғәдел Уркунбаевта хужаларша йортын қорап шыға. 107 квадрат метрда үш йықы, қунақ, юыну бүлмелері бар. Ишіклеріні де ойлап, кең етіп ясағаннар. Әлігі мақсус харби операцияда қотнашқан Ғәдел коляскада ери. СВО-ға ол үз тілегі білен 2022 елда кеткен. Августа қуаты яраланып, ояқлары тұймай башлай. Табиплар оның енеден ояққа басуында шикленмей, әмме 2 йыллап тірнәкләндіру курслары узарға керек дилер. Әкіртін ғана барабыз енді. Рахмат яхсын, харабыр кишиге, кем бушты, кем тузуди. Бу йортны Ғәдел Уркунбаевка Лойыш халкы тизи, жер кишерлеген район бүлеп бирген. Каменчикларга килсәк тә, фундамент салганда да СВО җигетенә дигәч, күбесе шушында эшләүчеләрнең дә күпмедер күләмдәге акчаларын алмыйча, икенче тәкъдимнәр белән ишекләрен зур итеге әле, нишегрәк була икән, абу ябыштырганда да яктырак булсын дип. Монда бөтен кеше бәйрәмгә килгән кебек ничектер, менә ярдәм итәсе килгән кебек килде. Менә Алла бистә язга сырады, как беренче кар төшергән мәдрәсәне уже төзи башлыйбыз. Без аны постараем тизрәк, күзгә может, яңа елга әле төзеп бетереп, анда кружки, берәрендә кружок хәтим ясарга, чтобы менә бу җегетләр действительно там эшләсеннәр, зарплата алсыннар. Ғәдел Уркунбаев шатлыгын премьер-министр урынбасары Роман Шәйхетдинов та уртаклашты. Герой егет белән аралашып, ул тернәкләндерү курсын узарга Иннополиста урнашкан үзәкне тәкъдим итте. Роман Шәйхетдинов башкарылган эшкә югары бәя бирде. Жирле халык махсус хәрби операция зонасына да даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәреп тора. 2 ел эчендә Лойыштан 280 тоннадан артык ризык, кием салым, көндәлек кирәк ярак узатылган. Здесь уже масса инициатив, вот строится мечеть, будет строиться медресе. Планнары да зурдан, мәчет, мәдрәсә, мәктәп, балалар бакчасы төзелеп килә. Кешеләрне җәмәгать эшенә җәлеп итә беләләр. Шул ук вакытта патриот тәрбия турында да онытмыйлар. Яш буын Донбас халкын яклап чыккан геройлар турында белергә, дөнья сәясәте белән кызыксынып яшәргә тиеш. Того, что делают наши бойцы, наши ребята, наши земляки на территории наших новых субъектов. Безнең халык та шулай бит. Әгәр дә безнең кемнәр авыр хәлдә калган икән, татар халкына, безнең менә милләт монда, безнең бергә яшкан халыкларыбыз, бу җирдә яшкан халыкларыбыз, без бер-беребезгә ярдәм ишел. Яңа Сукури бистәсендә Дмитрий Ивановка да җир кишәрлеге бүләк иттеләр. 41 яшьлек ике бала тисе СВОга өлешчә мобилизация буенча бара. 2023-нең җәендә яраланып аяксыз калган. Җир генә түгел, аңа да йортны салып чыгарга олы йөрәкле хәйриячеләр ярдәм итәчәк.
Очень приятно, очень рад, конечно, что помогаем. Мин бик шат, улы ирекли ярдамшил кишлер безнең арада куб икән. Әлеге балаларым белми, әмма бик сөйнешекләр. Барда без уйлаганча булса, җәйгә нигезен салырбыз дип уйлыйм. Если уж все нормально будет, этим летом хотел бы начать строиться, конечно. Әлеге яңа Сукуры бистәсендә балалар бакчасы, мәктәп, ФАП тезелә. Ә Донбасс халкын яклап, хәрби хезмәткә киткән егетләргә монда даими рәвештә ярдәм итәргә әзер халык яши. Лаеш районыннан Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін ертен Рустам Миниханов Мәскәудейді ұлы ВДНХ-да озған энергетика форумының пленар отырышында қотнашты. Тотарастан рейсі түбәк жетекшілері, зур предприятиелерінің вәкілілері қоршында республиканың нефт шығару хәм үшкәртудегі қозанышлары турында сөйледі. Республика елына 35 миллион тонна қора алтын шығара, бірінші скважина Бейік Отан соғышы уақытында 1943 елда бұрауланған. Шыннан берлі 3,5 миллиард тонна нефт шығарылған. Бүгін бізде нефт үшкәртуші 2 комплекс бар. Бұл заводлар нефт химиясы предприятиелері. Тидарычен Чимал базасы булып торады рейс. Түбенкама нефтехимы белән Арксинтез Россиядәге полимерларның 30, каучукның 42% җитештерә. Самое главное, вот эти полимеры порядка 36% уже перерабатываются на предприятиях малого и среднего бизнеса республики. И, ведь основная часть многих изделий полимеров мы раньше из-за границы получали. Сегодня все это автокомпоненты для бытовых, там, мебельных задач, для строительного комплекса. Поэтому я считаю, что это прекрасная возможность для нашей республики. Ну и самое главное, все эти проекты реализуются строго по тем экологическим нормам, которые соответствуют мировым. Тотарстан дәүләт советында Александр Тыгин урынына Нина Шимина депутат булырга мөмкин. Аның кандидатурасы турында мәгълүмәт Үзәк сайлау комиссиясенә җибәрелгән. Бу хакта Бердәм Россия партиясенең президиум утырышында Фәрит Мөхәммәтшин хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, Александр Тыгин Тотарстанның дәүләт торак инспекциясе җитәкчесе итеп билгеләнде. Нина Шимина хәзер дәүләт советы каршындагы яшьләр парламентын җитәкли. Утырышта Бердәм Россия партиясенең проектларын тормышка ашыру турында сөйләштеләр, эшне көчәйтергә кирәк диләр. Я прошу и центральный штаб, то, что вы возглавляете этот проект, эту работу проектную и реализацию этих проектов, усилить особенно вот в этот избирательный период. Да, хорошо. Я вот сказал вчера, я Арские, наверное, коллеги тоже здесь есть, я вчера на сессии у них был, там добавить надо работу эту. Проверьте, пожалуйста, еще раз их, нацельте на эту работу. Татарстан Хозанышлар Республикасы автобус марафоны Зей районында тукталыш ясады. Мәдәният сарайында халык белән аралашу дискуссия форматында оештырылган. Анда катнашырга мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитет рәисе Иван Гущин белән Дәүләт Советы депутаты Илшат Аминов килде. Алар башта күргәзмәне карап чыга, ил күләм проектлар һәм республика программаларыннан Зей районында актив файдаланалар. Былтыр Татарстан рәисе ярдәме белән Дулкын бассейны төзеп тапшырыла, Ренат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясен капиталь яңарттылар. Берничә уку йорты, ашханәсе заманчалаштырыла. Татарстанда 6000-гә якын объект дәүләт тарафыннан саклана исемлекте районның Югары Багыраш авылындагы Троис чиркәве дә бар. Проект программалардан барлык конкурс грант акчалары да халыкның тормыш сыйфатын яхшыртуга тотыла дип искәртте катнашучылар. Хәзер Зәй ничек үзгәрде? Парклар бар. Монда хәзер спортив объектлар бар. 90-95% тәэмин итәләр бөтен кешеләр спортивный объектлар белән. Культура сараена әйтегезме? Менә бөтен кешегә җайлы, кешегә матур яшәү өчен чаралар күрелә. Бүгінгі шундай хабарлары да барыңызға да есенлік саулық тілейміз. Сау саламат болыңыз. Есенмісіз, сіздің білен студияда мен Рәуф Шакиров. Татарстанда келесі тәулікте хауа тұрышы тұрқылы болашақ. Әхәзір тулырақ. Тезден яз, демек, яңару шыры жете. Данил Мастердан түбән бәйеден кухня һәм шкаф купаға заказ беріге ашығыз. Февраль охрана кадергіне корпус жиһазларына 20%-лық ташлама белән тәқдим ителә. Тулы мәғлүмәтне Қазандағы 267-166 телефоннан шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода мәғлүмәте буенча яшел үзән, орша һәм бүйік тауда болытлы, біраз қар, күндіз температура 8-11, түнле 15-18 градус салқын. Буа, Қойбыш һәм Чүпрәлдә болытлы, орны белән қар, температура күндіз 8-12, түнле 15-18.
Мамадыш Оксуба яңа шишмеде яңым түшім көп болмай. Урыны білен аязам. Температура күндіз 11-13, түнлі 17-21 градус. Түбен Камы, Сорман һәм Менделеев шәһәрләрендә болытлы. Урыны белән аязы. Күндіз 10-12, түнлі 19-23 градус салкын. Лениногорск, Баулы һәм Озлакай районнарында алмашынучан болытлы булачак. Кайбер районнарда кояш. Күндіз минус 10-12, түнлі минус 20-26. Республиканың туристик шәһәрләрендә яңым төшүм кими. Зияде температура күндіз 8 градус болытлы булачак. Біраз қар фаразлана. Түнле 15 градус салқын булачак. Бұларда күндіз минус 10, түнле минус 17. Мұнда болытлы, яңым төшүм күтілі. Алабуғада болытлы, орыны білән қар. Күндіз температура 10 градус, түнле 20 градус салқын. Аверс банкі шәхси затларға һәм корпоратив клиентларға банк хізмәтінің барлық түрін көрсетті. Бизнес үшін банк, расчет кассы қызметі, кредит, банк гарантилары һәм ақшаларыны эффектлі қолдану алуларын тәқдим етті. Қазанда шылай құтырықлы хава тұрышы күзетілі. Біраз қар яуашақ. Күндіз температура минус 8, түнлі минус 14. Атмосфера басымы юғары. Ултыры күміш бағанасын 766 мм тәшкілейді. Жел күн яқтан, секундына яқынша 3 метр тезілікті. Дымлылық 75%. Жерінің магнит қыры тыныш. Әлігенне шылар, сіздің білен студияда мен Рәуф Шакиров еді. Біздің білен қолығыз.